Алдагы котлау сәламен без Самара шәһәренә юллыйбыз. Яңа Малыклы районы Әбдери авылында туып үскән. Бер туган абыебыз Нурдинов Әнвәр Фатих улы 20 февраль көнне үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Дип башлана бер туган сеңелегез Асия, тормыш иптәше Гали, бала гыныклары белән язган котлау сәламе. Газиз кешебез гаиләдә 4нче бала булып якты дөньяга аваз салган. Гади авыл баласы буларак үсеп, 1982 елда үзенең матур гаиләсен тудыра. Алар икәү бергә кулга-кул тотынып, гомер буйлап атлап килүләренә дә 40 ел узды. Рубин туйларын алар һаман да шундый ук гашыйк пар буларак каршыладылар. Әлеге гаиләдә гомумән быел бәйрәмнәр күп. Җиңгәбез Гөлсирә апага да февраль аенда 60 яшь тулды. Шуңа бу котлауларыбыз икесенә бердән яңгырасын иде. Әлеге матур пар үзләре сыман ук бик күркле булган ике кызлары, Лилия һәм Румияне тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә 3 кыз оныкларына бик кадерле әби-бабай булып гомер итәләр. Абыебыз 40 ел буена намуслы килеш шофер буларак эшләп килде. Әтиебезгә ошаган, бик гадел, тырыш һәм олы күңелле булган абыемны мин аеруча яратып хөрмәт итәм. Җиңгәм белән алар җиң сызганып, гомере буе балаларым дип акталып яшәделәр. Туган җанлы кешеләр буларак алар бер кайчан да кардәшләрне онытмый яшиләр. Хәлләреннән килгән кадәр ярдәм итеп, хәл-әхвәлләр белеп торалар. Кайчан барма, аларның ачык шат йөзләре, сый тулы табыннары була. Иң кадерле, иң сөекле, бар серемне белгән, сүзсез дә хәлемне аңлаган, бер канаккан, бер җан яшәгән якын кешем син. Әти-әниемә гомере буе бер ялгыз итмичә, абыемны бүләк итүләренә рәхмәт укыйм. Синдәй кешеләр бик аз, күңелең дөрестән дә кирләнмәгән, кеше хәтере саклап, гомердә дә рәнҗетмичә, барысының да нечкә кылларын саклап гомер кичерәсең. Син чын ир-атлар үрнәге. Көн сайын хәлләр белешеп яшисең. Раббым, алда да туганлык җепләребез өзелмәсен. Бу кыска гомерләр бик тиз уза. Менә инде олыгайдык, сиңа да 60. Ел артыннан еллар үтеп, никадәр генә вакыт узмасын, иң мөһиме туганлык җебебез тузмасын. Бел абыем, мин сине яратып, хөрмәтләп яшим. Алда да бу шулай булсын. Бердәмлектә безнең кешебез. Бәхетле бул, ярат һәм яратыл. Җиңгәбез белән икәү бәхет биләп, тигезлектә гомер кичерегез. Туган көнең котлы булсын, сөекле, кадерле абыебыз. Иң яраткан, якын күргән син безнең туганыбыз. Характерың бик шәп синең, күңелең синең якты, синең белән бергә шактый гомерләр акты. Яратасың туры сүзне, әйтсәң каты әйтәсең, шатлансаң ихлас елмаеп хисләрне күбәйтәсең. Бер катлы синең күңелең, юк барга исең китми, төнгә кадәр утырсак та сөйләшеп сүзләр бетми. Газап яки шатлык килсә уртаклаша беләсең, юктан гына ләззәт табып шын күңелдән көләсең. Син яхшы дус та, сердәш тә, кыскасы, син шәп кеше. Аккан сулар кебек аккан чакта, гомер дигән авыр юллардан, шул чишмәләр кебек бердән булсак, югалмабыз әле, туганнар. Кадерле Әнвәр Фатихович, сагынулы сәламнәрен якыннарыгыз сайлаган шундый ук матур җыр да дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Син минем туганым, мин синең туганым, без туганнар бер үк нәселдән. Сиңа тарта күңел, синең белән җиңел, туган булгач рәхәт яшәргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәкләрне белмим нишләргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәкләрне белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгең, яшәсәк тә төрле төбәктә.
Gül şeşegini koyar, jimirlep koyar. Doğan yaşı her şah yürekte. Yar yele sin bar, yar yele min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak güreşmesek, eller bileşmesek, yüreğerdi bilimim nişlerge. Bayanlar Rinat Valiyev, Razil Kamalov. Birgalashib jirlik qilib, har vaqtda soy do'st tugan bo'lib yasharga nasib etsin. Yar yele sin bar, yar yele min bar. Nihal tuganım deyip deşerge. Uzak güreşmesek, haller bileşmesek, yüreğerdi bilimimin işlerge. Yar yele sin bar, yar yele min bar. Nihal tuganım deyip deşerge. Uzak güreşmesek, haller bileşmesek, yüreğerdi bilimimin işlerge. Uzak güreşmesek, haller bileşmesek, yüreğerdi bilimin işlerge.